Яңалыклар чыгарылышы өчен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина. Хәерле кич. Бу якшәмбедә республика авылларында самообложение үзара салым буенча референдум узачак. Тукай районында халыктан җыелган акчаларга нәрсәләр эшләнгән, Римма Әхмәтова белеште. Эшче һөнәрләр арасында World Skills төбәк чемпионаты старт алды. Анда җиңүчеләр Казанда милли чемпионатта республика данын яклаячак. Чаллыда серле сандык дип исемләнгән татар яшьләре проекты янәдән старт алды. Уенның беренче катнашучылары белән Мәргән Файрушин очрашты. 18 ноябрьдә Тукай районында үзара салым самообложение буенча референдум була. Авыл ихтыяҗлары өчен күпме акча җыярга икәнлеген халык үзе хәл итәчәк. Узган ел район буенча бу сумма бер кешедән 100 сумнан 300-гә кадәр иде. Әлеге акчаның һәр суммана республика тагын 4 сум өстәгән иде. Нәтиҗәдә 21 миллион 284 мең сум җыелган. Бу акчага 2 янгын сүндерү депосы, юллар, балалар мәйданчыклары төзелгән, шишмәләр һәм зиратлар төзекләндерелгән. Тукайлылар үзләре бу эшләрне ничек бәяле, киләсе елга акчаны нәрсәгә тотарга тели, Римма Әхмәтова сюжетында. Түбән Суыксу авылының Мажин урамы авыл җирлеге башлыгы безгә зур горурлык белән яңа юлны күрсәтә. Аны халыктан җыелган акчага салганнар. Моңа кадәр бу урамнан машина белән түгел, җәяү дә үтеп булмаган диләр. Хәзер ут һәм газ үткәрәсе кала. Безнең газ юк. Газ кирәк безгә. Газ белә бабай белән икәү яшибез без, ике пенсионер. Бер пенсияне кыш буе газга түлибез. Ут белән җылытылабыз. Түбән Суыксу авыл җирлегендә йортлар күп төзелә, яңа урамнар барлыкка килә. Искеләрне дә ремонт кылмашауламас иде. Бу көннәрдә авыл активистлары киләсе елга эшләр планлаштыра. Иң беренче чиратта акчаны нәрсәгә тотарга икәнен уйлыйлар. Җирлеккә 5 авыл керә, эш күп. Шуңа күрә быел бер кешедән 500 сум җыячаклар. Күп балалы гаиләләр, студентлар, инвалидлар һәм сугыш ветераннары ярты бәя түли. Авылны төзекләндерергә бик нык ярдәм итә. Ни өчен дисәң, бүген көндә без 1 сум акча түлибез, ул безгә 5 сум булып кайта. Бер акча җыелгач ул аның күләме нык арта. Шул вакытта инде без күп эшләр эшли алабыз. Коммуникациялар, йортлар, юллар салырга, газ үткәргечләр, су үткәргечләр, электр үткәргечләр һәм яктышлар кую проблемасы арта. Шуңа күрә мондый эшләр һәр вакытта ел саен артып торалар. Шуңа күрә бу акча бер вакытта кабышаламас һәм менә төзекләндерү өчен яхшы ярдәм итә. Авыл өчен акча җыюның мөһим икәнен кешеләр аңлый, каршы килеп тормыйлар. Үз тәкъдимнәре бар, күмәк эштә булышалар. Әнә быел көз Иске Мажин авыл зиратына койма тотканнар. Өмәгә бөтен халык чыккан. Хәзер авылга юл саласылары кала. Аларның шундый бердәм булуына мин шок каттым. Мондагы кеше, мондагы эшләүчеләр, авыл халкы бөтенесе җыелышып килеп, бөтен баганаларны куеп, сеткаларны урнаштырып, бөтен эшне җиренә җиткереп эшләп киттеләр. Авыл халкының тагын бер горурлыгы яңа һәйкәл. Ул әлегә ясалып бетмәгән. Брусчатка саласы, койма тотасы, фронтовикларның исемнәрен язасы бар. Ә менә яңа балалар мәйданчыгы инде җәй буе эшләгән. Римма Әхмәтова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. КАМАЗ вакытлыча 4 көнлек эш атнасына күчә. Бу хакта компанияның генераль директоры кул куйган карар дөнья күрде. Йөк машиналарына заказлар кимү сәбәпле 16-23-30 ноябрьдә хезмәткәрләр эшләмәячәк. Бу көннәр өчен аларга хезмәт хакына 3тән 2 өлеше түләнәчәк. Шунысын да искәртәбез, бу үзгәреш төп эш компанияләрне һәм ярдәмче персоналның бер өлешенә кагылмый. Шәһәрдә һөнәри осталык ярышының төбәк этабы башланды. Ярышлар Ярчалы политехника күллияте мәйданчыгында уза. Бәйгедә республиканың 5 һөнәри белем бирү учреждениесеннән студентлар катнаша. Чемпионат 2 компетенция буенча үткәрелә. Яшьләр металл конструкцияләр җитештерү һәм производствода команда эше төрләрендә сынаша. Бәйге 4 көн дәвам итәчәк. Җиңүчеләргә 2019 елда Казанда узачак милли чемпионатта катнашу хокукы бирелә. Будет очень серьезная и увлекательная борьба. Это одна из тяжелейших компетенций вообще в мире, потому что очень большая нагрузка на участников. Они должны обладать большими знаниями, умениями. Татарстанның намуслы идарә итү компанияләре рейтингы төзеләчәк. Киләсе елда төбәк иҗтимагый контроль үзәге шул рәвешле коммуналчылар эшчәнлеген бәяләргә җыена. Рейтинг идарәче компанияләр эшчәнлеген закон нигезендә намуслы, сыйфатлы эшчәнлек алып баруга тәрәчәк дигән фикердә белгечләр. Рейтингта гражданнар шикаятьләре, күп фатирлы йортлар торышы, җыелышлар һәм шимбә өмәләре үткәрү һәм башка шундый мәсьәләләр исәпкә алыначак. Әлеге тикшеренүне һәр елны үткәрү күздә тотыла.
Әгер сезнең идә булса проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51 31 31 номеры тәүлек дәвамында эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне әйтегез. Безнең корреспондентлар сезнең белән элемтәгә кирип проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Хәзер реклама мәгълүматы кайда укырган инде һөнәр сайларга, бу сорауларга шәһәрдәшләр Экспокам үзәгендә ачылган күргәзмәдә җавап таба ала. Ул 3 көн дәвам итәчәк. Экспокама күргәзмә үзәгендә белем бирү һәм карьера фән бизнес 2018 күргәзмәсе Татарстан президенты һәм республика хөкүмәте теләктәшлеге белән үтә. Анда республика һәм Россия шәһәрләреннән 40-ка якын югары һәм профессиональ белем бирү уку йорты катнаша. Күргәзмәнең бурычларыннан берсе чыгарылыш сыйныф укучыларына һәм аларның ата-аналарына һөнәр сайлауда ярдәм итү. Мы представляем Высшую школу экономики, 2 кампуса, Пермь и Нижний Новгород. Наш университет – это университет при правительстве Российской Федерации. Это уникальная площадка для встреч разных университетов, институтов, встречи их молодежи для определения своего будущего, своей будущей профессии. Бирдә шулай ук яшьләр сәясәте һәм спорт өстәмә белем бирү учреждениеләрдә урын алган иҗат студияләре дә бар. У нас рисуют все, начиная от 4 и заканчивая 44 годами и позже. Приходите в нашу студию, и ваша жизнь засияет новыми красками. Күргәзмә 3 көн дәвам итәчәк. Аның кысаларында презентациялар, иҗади чыгышлар да планлаштырылган. Шәһәрдә серле сандык татар яшьләре проектының беренче интеллектуаль уены узды. Шатлык яшьләр үзәгенә унлап мәктәп командасы җыелды. Проектның бу елга юнәлеше төрле халыкның гореф-гадәтләрен һәм йолаларын өйрәнү. Уен барышын хәбәрчебез Мәрьям Файрушина күзәтте. 10-нчы сорау. Чаллының 10 мәктәбеннән килгән командалар башкорт халкының тарихы, мәдәнияте, танылган язучылары һәм артистларын никадәр яхшы белүдә сынашты. Әлеге уенга бер айлап әзерләндек ди 54-нче гимназия укучылары. Без күп китаплар карадык, укыдык, аларны интернеттан мәгълүмат эзләдек. Төрле китаплар укыдык, мәгълүматлар, презентациялар ясадык, китапханәдә утырдык укытучы белән. Уенга җитди әзерләнеп килү кирәк. Укучылар билгеле бер вакыт аралыгында биремнәр үти. Командаларда үз чиратыннан бер-берсенә сораулар әзерләгән. Ничәнче елда Башкортстан Республикасына нигез салынган? Бәйге барышында балаларга башкорт биюен дә өйрәттеләр. Анда кызлар гына түгел, малайлар да теләп катнашты. Серле сандык проекты кысаларында мондый уеннар Чаллыда инде 5 ел дәвамында үткәрелә. Моның максаты безнең татар яшьләре, татар балаларын берләштерү һәм инде аларга үзебезнең тарихыбызны, гореф-гадәтләребезне, йолаларыбызны белү. Бу елдан инде безнең төрле халыкларны өйрәнә башладык. Менә бу безнең беренче уен һәм инде бу беренче уенда без башкорт халкының гореф-гадәтләрен, бәйрәмнәрен, йолаларын өйрәнәбез. Чираттагы уен декабрьдә булачак, ул Удмурт халкы көнкүрешенә багышлана. Мәрьям Файрушина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Как правильно выбрать шубу? Хочется красиво, тепло и не очень дорого. Грандиозная распродажа на шубном базаре из Пятигорска. Роскошные норки, мутон от 15 тысяч рублей, каракуль. Новое поступление дубленок. Приходите. Большое разнообразие фасонов приятно удивят вас. Только с 13 по 18 ноября. Стоит поторопиться. Шубный базар, Новый город, ДК КамАЗ. Спешите! Только 4 дня с 15 по 18 ноября в магазине «Светофор» перед Боровецким мостом масло подсолнечное чистополье всего 39,90.